Yoğunluklar шығарылышы өз işini başlap жіберді. Студияда Лилия Гатина алға тоба қойбір темалар турында қысқаша. Оқу сезоны башына яңартылған мәктәп 54-нче гимназияда капиталь ремонт үткәрелде. Шолда республика һәм шәһәр көне билгеләп үтелә. Шолы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен нәрсәләр әзерлиләр. Қорқыныш ойыннар оештыралар мұндай шикаят белән безнең редакцияга 11-нче комплекс халкы мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, элекеге Арарат ресторан комплексы бинасында тагын балалар йөри. Исегезгә төшерәбез, 2019 елда бирдә инде фаҗига булган иде, бер бала һәлак булды. Шуңа күрә шоулар яшь маҗаралар эзләүчеләрнең куркынычсызлыгы өчен борчыла. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Шоуларның сүзләренә караганда, җәйге каникуллар башлану белән элекеге Арарат ресторан комплексы территориясында яшүсмерләр йөгерә башлаган. Моннан 6 ел элек монда фаҗига булган иде инде. Ул вакытта янгында бала һәлак булды. Шуңа күрә шолалар балаларның иминлеге өчен борчыла. Ребенок упадет, тут любой человек может, а тут они вон где лазят. Надо убирать, надо что-то делать. Посмотри, что дети там хулиганят, лазят и курят, и не знаешь, чем занимаются. Ужасно. И никому уже писали. Люди, мы же вот здесь живем, писали, ничего никто не принимает меры. Вандалар белән берничә тапкыр көрәшергә тырышып караганнар, сак системасы керткәннәр, чикләү кыймасы, йозаклар эленгән ишекләргә гудрон сыланган. Ләкин бу территорияны кискен тойгылар яратучылардан саклап калырга ярдәм итмәгән. Во избежание травмоопасной ситуации с участием детьми, подростками, нами было принято решение повторно заглотить все окна и двери, чтобы не было доступа к зданию и на территорию. В настоящее время в данной территории ведется проектирование объекта. По информации собственника, в настоящее время они получают технические условия от ресурсоснабжающих организаций для подготовки проектной документации. Бина 2015 елдан бирле эшләми. Милекче мунча комплексы филиалын ачуга рөхсәт алуны көтә. Хәзер бинада ишек бикләнгән һәм тәрәзәләр профнастил белән ябылган. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Оқу сезоны башына яңартылган мәктәп татар телен өйрәнү юнәлешендәге 54-нче гимназияда 19 төр эш буенча капиталь ремонт үткәрелде. Төзүчеләрнең эш нәтиҗәсен Яршалы мэры Наил Мәхдиев та бәяләде. Яңартылган мәгариф учреждениесенең хәзер нинди булуын алдагы материалда сөйләрбез. 19 видов работ, начиная вот фасад видим, до и после, внутренней работы. 54-нче гимназияда барысы да диярлек яңартылган, кайнар һәм салкын су системалары, түбә, фасад һәм башкалар. Төзүчеләр 19 төрле эш башкарганнар, диварларны да билгеләмичә булмый. Хәзер алар ике дәүләт телендә бөек кешеләрнең портретлары һәм цитаталары белән бизәлгән. Это в процессе еще. Мы будем еще дорабатывать, будет 400-летие и посвященное родному городу. Шоллының 400 еллыгы алдыннан мәктәп интерьерында автошәһәрнең истәлекле урыннарын табарга була. Наил Мәхдиев, герой-танкист майор Рамис Захретдиновның партасы урнаштырылган кабинетка аерым тукталды. Надо под стекло сделать. Дизайн милли колорит белән эшләнгән, татар орнаменты элементлары хәзерге заман белән ярыша. Ремонт коснулся не только фасадной части. Здесь мы сделали ночную подсветку. Все навигационные элементы, а также название гимназии выполнено на русском языке и дублируется на втором государственном языке татарском. Если прочесть дизайн-код школы, то можно увидеть, что татарские элементы орнамента сочетаются с современным дизайном и органично вписываются именно в дизайн-код школы. Это для нас очень большой праздник, это большое событие. Конечно, все не нарадуются, в том числе родители, ученики, коллектив. Мы сейчас готовим, убираем. На 1 сентября идут подготовительные работы. Татар телен тирән өйрәнү юнәлешендәге 54-нче гимназияда 780-нән артык укучы белем ала. Яңартылган киңлек үз ишекләрен 1 сентябрьдә ачачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шоуларны бу атнада бәйрәм яллары көтә. 30 августта республика көне һәм шәһәр көне билгеләп үтелә. Шоулда барлык 3 районда да халык күңел ачулары узачак. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсендә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Венер Харисов хәбәр итте. Шоулы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен тагын нәрсәләр әзерлиләр, алга таба сөйләрбез.
Şolada Respublika günün ertengi saat 10'da belgili başlayılar maydanda akvarel külemli şeşek kompozisiyalar ko'rgazmasini ko'rarga mümkün bulacak. Şolay ok bütün Rossiya xalq san'at hünərləri dekorativ amaliy san'at festivali da planlaştırılgan. С 11 часов на территории городского ипподрома начнется национальная борьба «Краш», а также конно-спортивные соревнования «Скачки». Программа конных скачек будет включать заезды различных категорий: конкур, скачки на лошадях и пони, соревнования и мощности прыжка. Кроме этого, в спортивной школе «Этюд» запланированы соревнования по шахматам. Əşyalarını həm şəhər qonaqların maydan cəlb etəcək. Birdə 13 saatdan Tuğan Jir Tatarstan konsert proqramısı başlanan. Kişki 5'də barısı da teatralləşdirilən tamaşa bilən ləzzətlənə olacaq. Tüp bulak Tatar həm Rossiya estradası yıldızları İlsiya Bedreddinova həm Graduslar qrupusu çıxışlara. Самая главная задача – обеспечить высокий уровень общественной безопасности. Это задача номер один. Все досмотровые мероприятия, особенно на Центральном Майдане. Охрана общественного порядка, ограничение торговли спиртными напитками. Все эти штатные мероприятия должны быть в полном объеме выполнены. Обращаюсь и к руководителю исполнительного комитета, управления охраны общественного порядка, управления торговли. Bayram kişəsi 21 saatdə salyut bilən tamamlanacaq. Liliya Gatsina, Sergey Vildanov, Yanılıqlar. Bu sizga yetkirəsi so'nggi ma'lumotimiz edi. Men Liliya Gatsina sizin bilan sog' bo'lasham, eson-emin bo'lg'az. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52 27.